Илле якларыннан биек тау төбәгендә, агыйделем ак елгамда моң салган күкрәгемә. Туган авылым, авылкаем, урыннарың яр гына, шигырь язмый җырга салмый аны сөймәс яр гына. Сез кайдан дип сораучыга җыр белән җавап салам. Иң матур җир туган як ул, яшәгән ата-анам дип язган шагыйрә Гөлнара Махиянова үзенең туган ягы Яңа Биектау авылы турында. Әйе, туган җир бар кешене дә үзенә җыя, үзенә тарта. Балачак һәм яшьлек, туганнар һәм якыннар турында изге истәлекләр саклаган Биектау авылында яшьләр урамында гөрләтеп урам бәйрәме оештырылды. Biz indi bugün şuşa avlının молодежный урамının beyramını ütkərəbiz. Onlar matur itib yaşayırlar, matur itib dünya kütələr, balalar üstürdülər. Onların toylarını görüp matur itib yaşayırlar. Şunun için bu uram, manday beyramga layık deyib şuşa uramını sayladık biz. Hazır edilmə şuşa çəkçəyimizdən avuz ediliz. Rəhmət. Avuldaşlar, Dürtili rayon Tekerlik avul bilemesinde ornaşkan Yaңа Биектау avul halkının sizge kaynar selam. Биектауым, туған ауылым, балашағым бешігі, кең көңілі яқты yüzlü, her шақ ашық ешігі. Қадірлі ауылдашлар, қадірлі қонақтар, hürmetli şuşu yaşlar uramının halka, uramda yaşamışlar. Min sizni yana bir tapqır, Allah'ı Teala'nın İslam şeriatına bergen Allah selamı bilen selamlayım. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Her barşağızga ten sihati, can tınışlığını yoldaş kılıp Rabbimiz her iki dünyanın bəxit sağladetlerine erişirge nasip eylese degen dilekte duada qolamın. Amin. İsemmisiz avuldaşlar, konaklar, dostlar, her kim beyram bilen tebrikliymin. Esselamu aleyküm. Jırlap biyip konulaşıp beyram ederbiz bugün. Biектau'nun keng hem matur yaşlar uramı günün. Ötkenlerge göz taşlasak, bu jirde üsken urman, Sıyırı ismi bilen tarihqa kirgen bulgan. Ota baba urman tüplep, jir oşup igin itken, ağıp taşıp tırmısı da yaşlarga olup bik jitken. Bu uramның барлыкка килүе 1987 елга барып тоташа. Нәкъ шул вакытта Свердлов исемендәге хуҗалык тарафыннан басу урынына урам билгеләнә һәм берничә йортка нигез салынып өйләр үсеп чыга. Шушы хуҗалыкта эшләгән гаиләләргә яшәр өчен биреләләр алар. Вакыт уза, әкренләп яшь гаиләләр дә бу урамны үз итеп йортлар салып чыгалар. Урам матурая, зурайганнан зурая бара. Монда иң оңган, булдыклы, алтын куллы, матур күркәм гаиләләр яши. Бәйрәмне район советы сәркәтибе Венера Фәйзиева ачып җибәрде. Мы собрались в рамках конкурса «Трезвое село». Такие мероприятия проводятся во всех поселениях, желающих принимать участие. А вот формат мероприятия каждое село выбирает сами. Какой прекрасный формат выбрали новобиктовцы. По целой улице пройдемся, а какая она широкая. Посмотрите, какие раскидистые, грамотно построенные дома. Фәнүр һәм Фәнзилә Шәрифьяновлар гаиләсе яшьләр урамында 1996 елдан башлап яшиләр. Бер ул һәм кыз үстереп, бүгенге көндә яраткан аныкларын тәрбияләшеп игелекле гомер кичерәләр. Фәнүр абый техника остасы булса, Фәнзилә апа милли ризык чәкчәкләр пешерү белән шөгыльләнә. Şuşu uram beylemine biz bugün edirlendik. Bütün bulgan evirlerini şimdi çağırıp tezdik. Özümüzün bulgan işleyen teknikalarını da koyacak. Günde iş filavlar hatalı teknikalarını. Bütün bakşalarını çıkartıyoruz, bütün dillerini sonra çıkartıyoruz. Bütün işleri şu traktörü teknikaları yapıyoruz. Şularına işleyen işleri varsa şimdi ekseldeğindi. Bütün içinde gidiyoruz saydık. Benim iptaşım обязательно помогать тебе в bütün вопросlar bilen. Sünmez yıldızların samiminde de katlaşıp veriyorum. Pişirinlerge yaratam indi. Bigerek de tüşlerini pişirirge yaratam. Indi zakazlar da bir güne
тирәяктан заказ итәләр, аларның теләкләрен үтәргә тырышам инде, бик ошаталар. Шуннан соң инде тагын бакчада үскән бөтен консервированиеларны, аларны да бик теләп от души эшләйм инде, рәшәләп иткәндә. Шулай торып бергә мотор итеп дөнья көтеп ятабыз инде без, шушы молодежный урамының. Авыл уш китмәле, матур, уңган халык, тырыш халык, дәртле халык. Алар белән бик күңелле. Без инде үзебез Салаватта 7 ел яшәп кайтканнан соң шушы Биектауга кайттык. Биектау безгә, минем үземә нык ошый инде. Мин хәтта килен булып төшсәм дә, Биектау матур авыл. Курортта кирәкме инде. Оныклары Саматның чыгышын килгән кунаклар бик җылы кабул иттеләр. Менә аларның бакчаларында кабаклар нинди уңган. Менә бит карагыз әле. Әйтәсе юк. Әби белән бабай, җегет белән кыз дисәк тә буларларны. Бик каты эшләгәннәр булар дигән карагыз әле нинди эшләре. Алдагы йорт хуҗалары Салават һәм Зилә Шәриповлар бәйрәм чарасыннан читтә калмыйча барлык тырышлыкларын салып әзерләнгәннәр. Хуҗабикәнең сөт продукциясеннән эшләнгән ризыклары чарада катнашучыларга хуш килде. Таулар кишеп, сулар гизеп, кырларыңа кердем киң. Туган җирем җан рәхәтен синдә генә сиздем мин дигән шигъри юллар Роберт һәм Финә Фәйзуллиннар гаиләсенә туры килә. Хаклы ялга чыкканчы алар Ирак Ноябрьский шәһәрендә гомер кичерәләр. 2010 елда туган якка кайтып төпләнәләр. Краснокам районы, Бүртік ауылынан. Аның әнесі шушы Биектау ауылынан еденде. Шушында бұнаққа келіп еріп, сол Биектау ауылыны да бек ұшатты. Бірге қайттық шушы Биектауға. Йорт хуҗабикәсе туклыклы ризык талкан пешерү серләре белән уртаклашты. Тартықта шушы онлар килеп чыкты. Шушы онлардан анда бездә сулы да бар, бодай да бар, арпа да бар. Шушылардан менә хәзер Торкан пішірдім бетінде. Торкан менің нәнейлерім, әтейімнің әнесі. Бек тәнейді пішірі тұрған еді. Кунаклар да бу аштан авыз иттеләр. Хәтта талканны беренче тапкыр гына авыз итүчеләр дә булды арада. Авылның алтын куллы гаиләләренең берсе Илгиз һәм Илсияр Гыйльмутдиновлар гаиләсе бу урамда 1994 елда яши башлыйлар. Зәвык белән эшләнгән капка, коймалар, өстәл, урындыклар булар барысы да йорт хуҗасының хезмәте. Өстәл өстендәге ашамлыклар бигрәк тә балык ризыклары уңган хуҗабикәнең тырышлыгын күрсәтә. Без инде коренной икебез дә шушы авылданбыз, Биектау авылыннанбыз. Күршегенә яшәдек, дисәк тә була, кеше ошагына. Бергә укырга йөрдек. Бергә кайттык. Гомер юлыбызны бергә башлап җибәргә булдык инде. 93 елны без өйләнештек. 3 бәбиебез булды. Мин инде үзем Биектауда Итсакта эшләп йөрим. Яңа Биектау авылының яшьләр урамы бик озын. Монда эшкә дә уңган, ялны да файдалы итеп үткәрүче кешеләр яши. Киләсе йорт алды Ибраһим һәм Заря Әхмәт Ясавиевларныкы.
Ирак Казакстан якларыннан кайтып, Биектау авылында төпләнәләр. Монда без 92 елда килгән идек. Временка ис алып, 3 ел яшәдек тә, аннан яңа ис алып шунда тордык. 2 кыз бала үстердек. 38 ел бергә матур тормыш көтеп, 2 кыз тәрбияләп, бүгенге көндә 3 оныкка ягымлы карти һәм картәтәй дә алар. У меня есть огромная семья, и тропинка, и лесок, в поле каждый колосок, речка, небо голубое. Это все мое родное, это родина моя, всех люблю на свете я. Ибраһим абыйның ата-бабалары умартачылар булганнар, һәм бу шөгыльне ул да дәвам итә. Аның балы бездә генә түгел, республикадан читтә дә югары бәяләнә. Природный антибиотик. Менә булса сотых пирга алынмаган менә. Нәрсә подмор. Теге отжившие пчелы менә шулардан лекарстволар эшләйбез инде менә. Шәйшәргә дә була. Менә шулардан менә подморның даруы менә прополис даруы. Авылның талантлы уңган гаиләләренең берсе Илдар һәм Лилияна Фәхретдиновлар гаиләсе дә бәйрәмгә бик җитди итеп әзерләнгәннәр. Районда үткәрелгән төрле мәдәни чараларда катнашып, гел алдынгы урыннарны яулыйлар алар. Гаиләбезнең башлыгы безнең әтиебез Илдар Ансапулы, мин аның тормыш иптәше Лилияна, безнең бәләкәй кызыбыз Гөлназ, зур улыбыз Линар, эшләп йөри, уку йортын тәмамлап, кызыбыз Шулпан, укый, югары уку йортында укый. Монысы безнең әтиебез Фарахов Ансаф Фарахетдин улы, әниебез Гөлүзә Сабир кызы, әниебез Ханифа Нурлыгаян кызы, әтиебез Рустам Тимирбай улы. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, крутой, выходила, песню заводила, праздничного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Сәяхәтебез дәвамында Ришат һәм Гөлназ Габделисламовлар капка төбенә килеп җиттек. Оста куллы гаилә 20 елга якын шушы урамда йорт салып яши башлыйлар. Электәлек инде үзе яшәгәннән бирле шушы техника тимер тумыр белән кызыксынып инде. Иң беренче изделиесе шушы трактор. Ну аны переделать иттем дә, ләкин чемертәбә аның чапкычлары да юк иде. Аның тегендә гараж артында шушы тракторның Кар эттергече дә бар, үзе пешән тиегече дә бар, тырмасы да бар. Бүтән нәрсәсен тимер тумырларына җыеп, үз куллары белән эшләде. Рафаэль һәм Резида Гыймазовларның күркәм гаиләсе кортчылык, мал тоту белән шөгыльләнә. Авылда барган бер генә чарадан да читтә калмыйлар. Минем җизнәй бу тирәдә коллибин, шуңа күрә ул барсында үз кулы белән эшләй. Без инде икенче төрле эшләдек. Бүгенге көндә яңа уңайлы техникалар бик күп. Интернет челтәрләре аша бик күп уйлаганнан соң, караганнан соң шушы мнениегә килдек. Үзебезгә айырым техникаларга, общен әзерләргә
Şuna göre özümüzge aşağıdan, özümüzge kilişli texnikаны bıyıl bütümüz var, yebeteyip aldık. Yurt hocası Rafael'nin enisi Zülfe Opa Gıymazova da beyramda katnaştı. Şuşunday derecede жеткендерine şehirde umgan, tırış bulganlarına büyük gururumum. Biz büyük bağlarım, onlar gün demeler, tün demeler, onlar işte. Hükümet işinden koytarlar da öz dünyaların kötüler. Яңа Биектау авылы үзенең искиткеч матур табигаты, шилтирәп аккан шишмәләре, җиләкле яланнары, шат күңелле, ачык йөзле, алтын куллы уңган, тырыш кешеләре белән һәркемне сокландыра. Тәкәрлек авыл хакимияте биләмәсе башлыгы урынбасары Радик Садыков һәм эшләр белән идарә итүче Әлфия Мөхәммәдгәрәева төрле мәдәни чараларда актив катнашканнары өчен Фәхретдиновлар, Гыйльмутдиновлар, Гыймазовлар, Шәриповлар, Кармановлар гаиләләренә мактау грамоталары тапшырдылар. Авылның иң оста куллы гаиләсе исеме Габделисламовлар, Шәрифияновлар гаиләләренә бирелде. Иң татлы бал номинациясендә Әхмәт Ясавиевларга тиң булмады. Татар гореф-гадәтләрен саклауда зур өлеш керткәне өчен Фәйзуллиннар гаиләсе тәбрикләнде. Милли традицияләрне саклап калуда һәм үстерүдә мәдәни үсешкә керткән өлеше өчен Сәфиуллина Гүзәлия Хәмәдулла кызы мактау грамотасы белән бүләкләнде. Хәбибҗан һәм Флүрә Газизовларга рәхмәт хаты тапшырылды. Менә бүген безнең авылда бигрәк тә матур чара уза. Шул чаклы матур, шул чаклы тантаналы. Әле мин үзебезнең авылыбыз өчен, авылыбызның халкы өчен горурланам шул чаклы. Шундый матур итеп яши беләләр безнең авыл халкы. Элек-электән үк Биектауның аның шундый данлыклы исеме бар иде инде ул. Монда уңган халык, булган халык яши дигән. Әле инде менә шушының менә Неyi күреп торабыз, дәлилен күреп торабыз. Алдағы көннәрдә дә авылыбыз шулай шаулап торсын, сабыйларыбыз тусын. Безнең эшләребезне менә алар дәвам итсеннәр, авылыбыз сүнмәсен, сүрелмәсен. Халыкларыбыз барсы да исән-сау булып, елларыбыз тыныч, күкләребез зәп-зәңгәр булып, имин гомерләр, тормышлар белән яшәргә насыйп булсын. Амин, Аллакаем. Менә иптәшләр, бүген без бик матур чара үткәрелә безнең авылыбызда. Бу инде яшьләрне, картларны һәм бөтен шушы авылда яшәгән Биектау халкын яңа тормыш белән, яңаша, айык, акыл белән яшәргә өйрәтергә тиешле булган мероприятие бара. Менә шушындый мероприятиялар ул инде авыл халкы өчен генә түгел, бәлки безнең бөтен район халкы өчен бик кирәкле проблема. Хәзерге вакытта дөрес итеп яшәргә, матур итеп, айык, акыллы тормыш алып барырга. Айык, акыллы тормыш алып барган кешенең балалары да шушындай матур тәрбия алып, үрнәкле гаилә балалары булып үссәләр, ул нинди зур куаныч булыр иде. Менә безнең авылда әле шушындай улы бәйрәм оештырылды. Халык бик күп җыелды. Бик оста халык яши, бик дус халык яши дип аңладык без. Иванай авыл клубында оешкан Изге ай халык фольклор ансамбле белән без бергәләшеп кунакка килдек һәм менә чыгыш ясадык. Кешеләрнең дус булуларына, шул кадәр берсенә берсе ярдәмчел булуларына, һәр бәйрәмне күтәреп алып, оешып, бергәләшеп, шулай матур итеп бәйрәм үткәрүләренә сокланып карап торабыз. Бәйрәм чарасы авыл үзешчәннәре әзерләгән концерт программасы белән дәвам итте. Сүнмәс йолдызлар фольклор ансамбленең Изге ай коллективының чыгышлары һәр кемнең күңеленә хуш килде. Басып киткән юлын күрсәм, үзең күргәндәй булам. Басып киткән юлын күрсәм, үзең күргәндәй булам. Түбән эштән берәү килә, кашың күк күзең кара, керфегеңнән гөлләр тама, күрсәм йөрәгем яна. Керфегеңнән гөлләр тама, күрсәм йөрәгем яна. Ой, җаным гөлгән, ухавы сәле уран. Басып киткән юлын күрсәм, үзең күргәндәй булам. Басып киткән юлын күрсәм, үзең күргәндәй булам. Ах, шәттән калган, калган
Hem kürgen, kurşe bulup kurşe doğrup, arzulasın kim bilgen. Kurşe bulup kurşe doğrup, yara bulasın kim bilgen. Oy canım günü buran, bu havay şelin uğran. Basıp gitken yolunu görsem, özüm kürgendey bolam. Basıp gitken yolunu görsem, özüm kürgendey bolam. Oy canım günü buran. Bu havay şelin uğran. Basıp gitken yolunu görsem, özüm kürgendey bolam. Basıp gitken yolunu görsem, özüm kürgendey bolam. Şudaram paralarikana, timuriş paralariyana. Şudaram paralarikana, timuriş paralariyana. Yazığa sığınıp oturgan bizning avul. Tergahdan motor bo'lib, ko'zimga ko'rinar u. Yaqindan davdan olib, biyik tog'li bizimni. Menga to'g'ri qolib, jillar etlab bizimni. Yaqindan davdan olib,
gözümlü